Районыбызда мотор урыннар бик көп, шуларның берсе Сугышчан һәм хезмәт даны мемориаль комплексы. Биредә 1200дән артык райондашыбызның исемнәре мәңгеләштерелгән. Табигать тәм биргән яфрак, үлән чистарту берәйбер, ләкин өмәдә катнашучыларның нәфрәтен уята торган вакыйгалар да бар. Биредә эскәмбияләр урыннан урынга күчә. Эскәмбияләр арты тулы шешә, һәм инде шушы мөслимләр, без тәрбияләгән егетләр, кызлар шушында төн үткәрәләр. Менә bunысы җанны эштә. Өмәләрдә оешма предприятие хезмәткәрләре генә түгел, җирлегебездәге чисталыкка битараф булмаган райондашларыбыз да катнаша. Күпләр өчен бу парк яшьлек хатирәләрен саклый. Менә бүген әле субботникка җыелдык менә үзебезнең оешмадан, китапханәдән килдек инде. Без инде мөселманыбызның чисталыгына күнеккән. Һәрбер субботникта катнашабыз, бик теләп. Чисталык үзебез өчен, үзебезнең балаларыбыз өчен. Өмәдә катнашучылар менә шушы мөслим паркында һәм мемориаль комплекста тәртипсезлек ясап киткән егетләр, кызларга бик нык ачулы. Өмәдә катнашкан һәр кешегә ихлас күңелдән рәхмәт. Күзгә күренеп яшәреп һәм чистарып киткән парктан 15 трактор арбасы, корыган яфрак һәм башка төр чүп чыгарылды. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.